Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklada şaptı işler başkara. Bugünkü tapşırığımızı, güzel zatlarımızı bayram bilen kutlavdan başlasak dürüst bolar. En mühimi, hukuklarımız ayaz, ilk günlerimiz tınış bulsun. Bugünkü programda Şahıslar sahifesinde Tatarstan'ın halk artisti Zeynep Ferhaddinova. Kabul artist bulgaçsın, demek senin işin, senin hizmetin tik megagine boşkarılmagan. Яңа Чабаксар шәһәрендә 45-50 һәм 60 ел гомер иткән парларны зурладылар. Алар килгәннәр төрле төбәктән, Союзның төрле төбәгеннән менә шушы тормышны алып барганнар алар бергә. Казанда Аккалфак укучы кызлар бәйгесенең финалы узды. Аккалфак укучы кызлар бәйгесе быел инде 5нче елы. Һәм менә бу елгысы инде без инде 100 илектән илибез. Томск өлкәсе хатын-кызлары 8 март бәйрәменә бик җитди әзерләнә. Тәмле төшләр күреп йокла, син йөрәкем айым. Ул табиб булырга хыялланган һәм документларын медицина уку йортына биргән. Тик кире уйлый. Бу татар халкының һәм аның иҗатын сөючеләренең бәхетенә булган дисәк һич кенә дә ялгыш булмас. Тыңлап туймаслык аһаңлы, матур, гырыр тавышлы Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова турында бара сүзебез. Ул бүген Шәхесләр сәхифәсенең кунагы. Кар сулары акты, яр сулары такты, ташлар тәгәрәми. Бу Зәйнәп Фәрхетдинованың әнисенең яраткан җыры була. Ул нидер эшләгәндә һәр вакыт үз алдына көйләп йөргән. Әтисенең дә тавышы моңлы, баянда уйнаган. Әбисе мөнәҗәтләр укый. Шул кадәр иҗади гаиләдә сәләтле кыз үсүе гаҗәп түгелдер. Искиткеч көчле тавышлы, кабатланмас артист ул. Гел эзләнүдә һәр вакыт үзгәреп тора, яңалыкка омтыла. Бу бәлки аның төрле халык арасында үсеп, төрле милләт мәдәниятләрен сеңдерүенә дә бәйледер. Әти-әнисе заманында Үзбәкстанга күченгән булган. Зәйнәп Фәрхетдинова да шунда туа. Ә бер вакыт алар Азнакайга күченә. Тик тормышлары рәтләнгәнче дип, кызны 1 елга калдырып торалар. 1нче сыйныфка Ташкент өлкәсе Красногорский бистәсендәге мәктәпкә укырга керә ул. Ул ширлар бик авыр булып истә калган. Мәктәптән җыяу кайтадыр инде, тауларның, кырларның урап күтәрелергә кирәк иде безнең шушы апаларның йортына. Көндә җылап кайта идем. Мәктәптән кышларга карыйдырым да җылыйдырым, карыйдырым да җылыйдырым. Нигә мине шушы кышларга алып кайтып китми дә иртән мәктәпкә китереп кенә куймыйлар дип. Шундай уйда. Үзем генә беләм. Шундай. Ул бит инде Аллам сакласын дип әйтә. Минеке, минемчә узган инде, Аллага шөкер узган. Яңадан мине ташлаган бала түгел бит мин. Мин бит шулай бар назда тәрбиядә үскән бала, шуңа күрә әйтәсем килә, балаларны барыбер ата-аналар үзләренең канатлары астында үстергә тиеш, үзләре тәрбияләргә тиеш дип әйтәсем килә мин. 2нче сыйныфка инде Азнакай районы Сарлы мәктәбенә кайта. Моңлы кеше табигатьтән көч ала бит ул. Зәйнәп Фәрхетдинованың балачагы хайваннар, кош-кортлар арасында уза. Мәктәпне тәмамлагач, фермада сыер савучы булып та эшләп ала, дәүләт алдында бурычын үти. Ә җырчы булмаса, я архитектор, я табиб һөнәрен сайлар иде. Маллар белән чуалгач, мин һәр вакыт бер нәрсә булса, бер мал ярдәм итәдер. Хәтта теге мәш авызыннан чыпчыкка кадәр алып шарткан вакытлар булды ди. Мәрхәмәтле күңеле аны Казанга медицина юнәлеше буенча китәргә чакыра. Тик язмышның үз планнары, җырга мәхәббәте инде 4 яшеннән үк була. Һәр вакыт әнидә телең ачылыр, ачылмас вакытта җырлыйдыр инде син шуларны көйләп һәр вакыт нитеп күрсәтәдер инде. Вот менә мин нәрсә беләм, менә мин нәрсә җырлыйм, менә мин нәрсә бигим дип әйтеп, шулай һәр вакыт күрсәтә идең ди. Урындыкларга, өстәлләргә басып, менә карагыз дип әйтеп. Булачак артист кыз мәктәптә дә аерылып торган. Хор белән җырлап йөргән, төрле концертларда катнашкан, ә инде сәхнәгә беренче чыгуы Казанның Мехчылар сараенда, ул вакытта әле үзешчән саналган Иделкәем коллективы белән була. Нәкъ менә шушы төркем Зөфәр Билалов белән кавышуына сәбәпче була да инде. Иң беренче чиратта ук миңа ошамады. Юк. Матур җегет, стройный. Аны бик үткән теге
Шиктер, мен әйтмәдем, теге кыз белән дә, бу кыз белән дә сөйләшә, нидә теге. Бер кат яңадан күпмедер йөргәннән соң, күпмедер әле бер аралашмый торганнан соң яңадан кабат ул ничектер килеп чыкты. Бер килеп чыкты, ике килеп чыкты, яңадан шулай без инде ничектер мин аңа игътибар итә башладым. 34 ел бергә алар, тату пар, иң уңышлы дуэт. Институтта укыганда ук агитбригадаларга берләшеп йөри башлыйлар. Соңрак аппаратуралар, микрофоннар алалар, аваз студиясын оештыралар. Сәхнәдә тамашачыларның яраткан артисты, популяр җырчы, өйдә ул хатын-кыз булып кала. Барсында тәртиптә тотырга тырышам инде, әлбәттә, булдырылган кадәрлек. Гел сәнгатькә генә бирелеп ятып булмый инде. Сәнгатькә аңарга төннә дә кала, теге вакыт дигәндәй. Инде әмма барыбер сәхнә кешесенә бөтенләй тормышка чумып мавыгып китү ул бик авыр ул. Аны кала яки. Шуңа күрә инде хәзер беренчедән мин рәхмәтле Зөфәргә, ул мине һәрвакыт аңлады. Без бер-беребезне аңладык. Мин җитешмәсәм, ул җитеште. Мин эшләй белмәгән әйберләрне ул эшләде. Минем эшләргә ул кысылмады. Мәсәлән, безнең бу очракта инде һәрвакыт аңлашып, килешеп эшләү булды. Зәйнәп Фәрхетдинова белән Зөфәр Билалов ике ул тәрбияләп үстергән. Улысы Булат, кечесе Фаат. Булат баштарак музыка мәктәбен ташлаган булган, тик иҗат барыбер үзенә тарта. Үзлегеннән кызыксынып җырлый башлый, сәхнәдә техник эшләр белән дә ярдәм итә. Хәзер инде үз студиясы бар. Үзем башта үземне эзлидем, кайсы юнәлештә барырга, техник ягыннанмы, бизнес юнәлешләрдә бик кызыгый үзем өчен. Әни һәр вакытта поддержка бирә яти белән. Һәр вакыт ничек үзең сайлыйсың юлыңны, шул якка безнең бөтен көчебезне, бөтен советларыбызны биреп, сиңа уңышлар теләп кенә калабыз дип әйтәләр иде. Минем өчен пример, дәрәҗә. Үз балаларымны киләчәктә Алла бирсә шулай ук тәрбияләячәкмен дип уйлыйм. Заманында күпләр Зәйнәп Фәрхетдинованың тавышына охшатып җырларга тырышты. Бу инде аның үрнәк профессиональ җырчы булуын раслый. Инде камиллеккә ирешкәндер дә сыман. Тик шундый дәрәҗәдәге җырчы да икеләнә, уйлана, шикләнә икән. Җырны урынына утыртып бетерер өчен аңарга хәтта дөресен әйткәндә 10 ел вакытта яз булырга мөмкин. Ул беренчедән кеше үзгәрми торган кешенең ничектер үзенең җырга, нине мөгамәләсе үзгәрә. Мин һәрвакыт үземдә уйлап йөрим, әлбәттә. Бәлкем кайдадыр нинди акцентлар ясарга, кайдадыр ниндидер менә сузыбрак җибәргә, кайдадыр. Ул уйлар бер качан да бетмәй инде. Шулай да җырга тотынганчы ук аның нинди булачагын күрә белү мөһим ди ул. Үзенә тәнкыйть белән карый, эшеннән канәгать булып, үсештә туктап калу аңа хас түгел. Хәзер исә Зәйнәп Фәрхетдинова юбилей концертларына әзерләнә, программа төзү белән мәшгуль. Бу аның тугры тамашачысына зур бүләк булачак. Бәхетле итеп яшәргә, яшәү теләген югалтмаска кирәк. Иң мөһиме шул бу дөньяда. Әгәр дә син үзеңне бәхетле итеп яшисең икән, бәхетле итеп сизәсең икән, ул синең балаларыңа да, әйләнә тирәңә дә ул бары тик бәхет кенә китерә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Чуашстанның Яңа Чабаксар шәһәрендә 6000-гә якын милләттәшебез яши. Аларның тырышлыгы белән күптән түгел генә шәһәрдә яңа мәчет ачылды, милли мәдәни мөхтәрият Ак калфак оешмасы эшли. Халыкара хатын-кызлар көне 8 март алдыннан шәһәр мәчетендә татар гаиләсе бәйрәме узды. Анда 45, 50, 60 ел бергә гомер иткән гаиләләрне зурладылар. Гадәти булмаган бәйрәмнән Рәмис Сафин репортажы.
Яңа Шабаксар шәһәрендәге бердән-бер мәчет ул әле мөселманнарның гыйбадәт кылу урынына түгел, ул бирдә яшәүче татарларның милли мәдәни йолаларын уздыру, һәр төрле гамәли конференциялар уздыру урынына да әйләнде. Менә бүгенге чарада нәкъ шуларның берсе. Әлеге мәчет каршында татар милли мәдәни автономиясе, хатын-кызларның ак калфак оешмасы эшләп тора. Күптән түгел генә Бөтен Россия татар гаиләсе фондының да җирле бүлекчәсе теркәлде. Бүген биредә зак еллар шәһәрдә гомер итеп матур тормыш юлы узган юбилейлы гаиләләрне котлау тантанасы бара. 45, 50, 55 һәм 60 ел бергә гомер итүче парларның туй көннәре Бөтен Россия ак калфак татар хатын-кызлар оешмасының Яңа Шабаксар шәһәр бүлекчәсе тарафыннан теркәлә. Бүген монда чакырылган һәр гаилә дә шәһәр татар милли мәдәни автономиясенең үрнәк татар гаиләсе дигән мактау китабына да кертелә. Безнең калабызга 62 яшь булса да бу елгы көндә алар килгәннәр төрле төбәктән союзының төрле төбәгеннән менә шушы тормышны алып барганнар алар бергә. Яңа Шабаксардагы бүгенге бәйрәмдә Бөтен Россия татар гаиләсе фондының да җирле бүлекчәсе теркәлде. Менә Россия Федерациясының бик күп шәһәрләрендә эшләп киләләр. Иң актив эшләүчеләре Ульяновский өлкәсе, Башкортстанда бик актив эшлиләр, Чувашиядә бик актив эшлиләр. Бүгенге татар гаиләсе бәйрәменә килгән һәр гаилә турында да заклап сөйләп була. Ярты гасыр бергә гомер итеп, 2 бала үстергән Миңлебану һәм Рифкат Зайнетдиновларның күңелендә яшьлек елларын искә төшереп сөйләрлек байтак кызыклы хатирәләр сакланып калган. Җегетләр бар иде, но минем Рифкат минем белән сөйләшә башлагач, ул бер җегетне дә җаныма китермәде. Туганнары белән мине саклап җирделәр. Әгәр кемдә булса башка җегет кисә, аны алар туганнар белән, дуслар белән җыйшып, теге малайны бирәләр дә кирәген. Мәктәптә укыгандык, анарга минем күзем төште. Шуннан соң бер кемгә дә карарга ничектер Ходай Тәгалә бирмәде. Үземнең җөрәгем бирмәде, яратып киңәш әйтеп яратышып алыштык. Рифкат абый хәрби диңгез флотында 3 ел хезмәт итә. Мәхәббәте шул чаклы кайнар була ки, бер отпускыга кайткач, 1969 елда иләнеп тә китә. Хатлар язадыр инде. Хатлар. Ханым муниципалитеты 2 бер язып тора иде. Мине ташласаң, мин диңгезгә сикерәм диде, әгәр ташлап үзгә китсәң диде. Мордовиядә туып үскән Рәис абый белән Шыгырдан кызы Гөлфинур апа 1976 елда никах укытып гаилә корып җибәрәләр. Тәүге тапкыр яратам дигән сүзне әйткән көнен Рәис абый әлдә хәтерле. Мин хәтерлим, менә ниде авылда Шыгырданда әттем. Үзенә шуннан без итеп киттек. Нәтәм сине яратам, давай бергә итик. Җегетләрем көбейдән алып китте. Шустрый татар. Мин бер нәрсәсен дә кайгырмадым. Бөтен нәрсәне рейс тапты, рейс ашатты, рейс дисәң инде ул янында бик простой малай, Мордовия җегете. Нормально, мен никаяс бик яхшы тордык. Бәйрәмдә катнашкан юбилярларны котларга аларның күп санлы балалар, оныклары да килгән. Зур тормыш юл узып, бер-берсенә карата булган мәхәббәтне генә түгел, хөрмәт һәм ихтирамны да саклап кала алган гаиләләрнең яшьләргә әйтер киңәшләре дә бар. 52 елда төрле вакытлар булгандыр. Ул миңа бик каты зур терәк булды. Әлхәмдүлиллаһ шөкер, но 52 елда да бериң җул бирергә кирәк, особенно кыскатын, сабыррак булырга кирәк. Әлеге дә баягы сыңар күз белән генә карарга кирәк. Вот, мактарга да кирәк ир кешене бик. Менә шулай 2 балабыз. Балаларыбыз да әлхәмдүлиллаһ шөкер шундый тәртиплеләр. Шулай яшәп ятабыз. Чуаштан мөселманнарының диния нәзарәте рәисе Мансур хәзрәт белдергәнчә, малай кызларга кече яшьтән үк матур үгет нәсихәт, акыллы киңәшләр биреп тәрбияләгәнгә күрә, татар гаиләләрендә аерылышулар да аз. Һәр бер гаилә кырган вакытында үзенең милләте һәм дине хакында кайгыртырга тиешле. Чөнки катнаш гаиләләр арасында без күз алдында тотабыз, милләтләре белән төрле булып, дине бер булган халык, төзегән гаилә аларның киләчәге дәвамлы. Үзебезнең динебез, үзебезнең мәдәниятебез һәм телебез булганга һәм гырыф-гадәтләребез булганга күрә һәр бер гаилә коручы яшьләр дә кайгыртырга тиешле бу хакта. Әлбәттә, әби-бабайлардан калган матур гырыф-гадәтләрен саклаган үрнәк гаиләләрнең тормыш тәҗрибәсен, аларның бер-берсенә булган мөнәсәбәте хакында яшьләргә җиткерү һәр беребезнең дә уртак бурычы булырга тиеш. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Казанда Ак калфак укучы кызлар бәйгесенең финалы узды. Ак калфак укучы кызлар бәйгесе быел инде 5нче елы. Һәм менә бу елгысы инде без инде 100 илектән илибез. Томск өлкәсе хатын-кызлары 8 март бәйрәменә бик җитди әзерләнә.
тәмле төшләр күреп йокла, син йөрәк майым. Казанда Ак Калфак укучы кызлар бәйгесенең 3нче туры узды. Аны оештыручылар Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы һәм Бөтендөнья татар конгрессы. 2 көн дәвамында Россиянең төрле төбәкләреннән килгән кызлар осталыкларын күрсәттеләр, төрле кичәләрдә экскурсиялар һәм фикер алышуларда катнаштылар. Тулырак Эльвира Хөснетдинова видео язмасында. Татар кызы беренче чиратта уңга булырга тиеш, төрле һөнәрләрдә үзен сынарга тиеш, икенче чиратта инде ул белемле булырга тиеш дип уйлыйм. Минемчә, татар кызының күп сыйфатлары булырга тиеш. Беренчедән, ул зирәклек, җавап ул үзеңнең эшеңә, гамәлеңә җавап бирергә тиеш. Без чын татар телендә, Казан татар телендә сөйләшмибез, без үзебезнең диалектыбызда сөйләшәбез. Кистем нәсел, кистем нахрат сөйләшә. Бер бакчаның төрле чәчәкләре сыман, алар һәрберсе үзенчәлекле, тик шул ук вакытта барысы да татарлыгы белән горур. Бәйгедә 10-11 сыйныфларда һәм куллиятләрнең 1-2 курсларында белем алучы кызлар катнашты. Соңгы турда алар Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театрында фикердәшләр җыелган җирдә дигән чарага җыелды. Безнең кызларыбызның тоткан кыйблаларын янәдән үзенең менә шул мәсьәләгә басым ясап, шушы кыйблага тугры калуларын теләп, без менә Россия күләмендәге бәйгене уздырабыз. Укучы кызлар өчен Ак Калфак бәйгесе 5нче мәртәбә үткәрелә. Биредә инде кат-кат иләктән чыгарылган кызлар җыелган. Башта 4 темага иншалар язганнар. Алар ислам дине кабул ителүгә 1100 еллыкка, конгрессның төзелүенә, Ак Калфак оешмасына 30 ел булуга багышланган. Үзләре яшәгән җирлектә беренче мөгаллимнәр тарихын да барлыйлар. Моннан тыш катнашучылар грамоталар, мактау кәгазьләрен теркәп җибәргән. Нәтиҗәдә 72дән 37 кыз гына сайлап алына. 3нче туры Zoom аша сайлыйбыз. Безнең бирелә менә шушы үткән кызларыбызга чәк-чәк пешерү. Чәк-чәкне пешереп видеосын җибәрәләр. Аны барлыйбыз. Һәр аларның алымын күзәтәбез. Кызлар Zoom аша үзләре белән таныштыра, татар әдәбиятындагы белемнәрен күрсәтә. Шәхесләребез турында да сораулар аларны аптырашта калдырмый. Бу турда 7 төбәктән 17 кыз узып, Казанга чакырылган. Тик татарның тарихи башкаласында да сынаулар дәвам итә. Без кичә үзебезнең гаиләбездәге милли гореф-гадәтләр турында сөйләдек жюри каршында. Шулай ук тукмаш кистек, изү чиктек. Үзебезнең җырларыбызны, шигырьләребезне сөйләдек. Бүген Габдулла Тукай музеена бардык һәм без әле каз пешерү буенча мастер-класс алдык. Шулай ук актерлык мастерствосына мастер-класс булды. Мин йогада тырышам катнашырга. Миңа бик шаты бу бәйге. Мин бу бәйгедә рәндем изүчеләргә дә кызлар белән дә таныштым. Шунысы кызыклы мөхтәрәм жюри әгъзалары арасында һәр вакыт узган елгы бәйгеләрнең җиңүчеләре дә була. Әлеге үткән ел гран-приясе булу минем тормышымны 360 градуска әйләндерде дип әйтә алам, чөнки әлеге бәйгегә килгәч мин бик күп танышуларны очраттым, бик күп фикердәшләремне таптым һәм алар белән әле дә без бик тыгыз элемтәдә. Быелгы Ак Калфак укучылар бәйгесенең гран-при иясе Чаллы кызы Алия Нуриева. Әлегә ул 10нчы сыйныфта укый. Киләчәктә нинди һөнәр сайласа да, татар дөньясында үз эзен булдырачагына ышаныч бар. Мин рәссам буласым килә, тик мин үземнең рәсемнәремдә, үземнең һөнәрләремне күрсәткәндә анда күренәдер. Татар орнаментларын, төрле татар моңлар белән моңларга карата рәсемнәр ясыйм. Без инде татар гореф-гадәтләрен сакларга тырышабыз. Татар милләте үссен дип, татар исемнәре куйдырдык инде. Муллалар чакыртып, бөтен яллар буенча татарча тәрбияләргә тырышабыз. Гореф-гадәтләр, татар ашлары. Балалар бакчасында да татар балалар бакчасы иде. Аннан соң мәктәптә дә башта 64-нче прогимназия татар классында укыды. Хәзер инде Гали Акыш исемендәге татар лицейында укый. Анда да махсус татар булса дип бирдегезме? Әллә якын идеме? Безгәме? Якын түгел, менә без ерак мәктәбе аның еракта. Менә шушы татар мәктәбе, татар мөхите булганга күрә шунда бирдек. Бу татар рухын гаиләдә, кичкенәдән үк тәрбияләргә кирәк икәнлегенә тагын бер дәлил. Ә кызларыбыз үз төбәкләренә конкурстан көчле тәэсирләр алып кайтып китә. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.
Томск өлкәсе хакимияте каршындагы хатын-кызлар советы 8 март көненә бик җитди әзерләнә. Барлык милләтләрнең хатын-кызларын берләштерүче символларга багышлана бу көн чарасы. Мәсәлән, яулык, бизәнә әйберләре, чәчәкләр һәм башкалар. Быелгы 8 март нинди үзенчәлеге белән аерылып тора? Хезмәттәшләребез ачыклады. Ана белән бала бер-берсенә алардан да якын җан ияләрен табып була микән бу дөньяда? Быел Томскта урнашкан корпун хезмәткәрләре өлкәдә яшәгән төрле халыкларга үз телләрендә бишек җырларын башкару марафонын халыкара акция үткәрергә тәкъдим итте. Күрше халыклар тарафыннан идеябызның хуплануына без бик шат. Халыклар дуслыгы йортында беренче булып үз бүләкләре әзерлеге турында поляклар хәбәр иттеләр. Абатай авылы музеенда 1917 елны ясалган бишек сакланган. Аның тарихы татар һәм алан халыкларын берләштерә. Чит телләр укытучысы Люси Ламбрих, Айдар һәм Алина Ахтямовларның әбиләре дә әле. Бу хакта ул бәйнә сөйли. Перед нами бишек 1917 года. На ней могли качать немецких детей? Конечно, могли, потому что российские немцы в 1941 году были высланы сюда, в Сибирь, в Томск, в Томскую область, и они каждую весну проживали в нашей деревне Черной речки, и у них ничего не было еще пока у российских немцев, да, своего собственного, личного. И поэтому они качались, и татарские дети, и немецкие дети качались, грудные дети качались именно в таких люльках. Мне мама рассказывала. Им карта штейтрай пронакху, момедя махти эйлерцу. Это называется бишек, колебение. Вот это колебение, наш бишек. 30 ел элек кияүгә чыгып Самаркандтан Томск шәһәренә киткәндә Мәхренисе үзе белән менә бу бишекне алган. Анда балаларын 17 оныгын тибрәтеп үстергән ул. Бишек җыры фольклор жанры буларак үсеш кичерә. Моны Руфания Закированың иҗат лабораториясенә үрелгән фатиры күренешендә раслый. Каралыгачым, сандугачым, кара кашкайым. Тәмле тешләр күреп йокла, син йөрәк майым. Бишек җырлары бер-берсенә охшаш диләр. Профессионаллар фикерен беләсе килә. Надия Ибрагимова-Лобанова Руфания иҗат иткән җырны ишетүгә, нотага күчерде. Балалар студиясын оештыручыга мондый табышлар бик мөһим. Татьяна Валерьевна, скажите, пожалуйста, вот звучание колыбельной, оно универсальное для всех народов? Ну, в данном случае татарская колыбельная и русская колыбельная, они действительно удивительным образом похожи. Поэтому я тоже думаю, что это универсальная интонация, характерная для колыбельной, по крайней мере, двух народов, а может быть и больше. А вот то, что пела Руфания Апа, у нее есть своеобразие? Есть своеобразие, заключается в мелизмах. То есть вот в любой мелодии универсальной есть опорные звуки, и есть и звуки, которые украшают эти опорные звуки. Так вот, татарскую колыбельную, конечно, с русской не спутать. То есть опорные звуки одни, а мелизмы совершенно другие. Дина Любовская 17 яшендә яһуд халкының күп гасырлык зирәклеген үзләштергәннәрдән. Синең өчен бишек җыры нәрсә ул дигән сорауга аның биргән җавабы җитлегү белән безне шаккаттырды. Яшь булуына карамасан, гыйбадәтханәдә ул тәҗрибәле идарәче, консультант. Я думаю, что вообще колыбельная имеет общее что-то с молитвой. Это как какая-то исповедь матери, и в которую она вкладывает заботу о своем ребенке и переживание за то, что он растет и меняется. И, наверное, она также имеет какое-то
что-то общее со словом «мир». 7 яшыннан энесе Йосикны тәрбияләгән ул. Сара исемле курчагын тирбәләп, ул әле булачак әни образына керәгенә. Бишек җыры. Дөнья йөзендә безнең иң беренче җырлаган, телебезне ачкан кешенең нинди милләттән булуын карамыйча гомерен башлый торган җыр ул. Томскидан Елена Софиуллина, татарлар. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без хатын-кызларыбызны тагын бер тапкыр 8 март бәйрәм белән тәбрик итәбез. Хатын-кыз ямсыз була алмый, күрә белергә кирәк. Хатын-кыз күңеленә керә белергә кирәк. Сау булыгыз.